Selam sizge isken taң жилиннән. Selam sizge dusluk ilinden. Selam sizge barlıq dostlarımdan. Selam sizge arttaş yerinden. Mektep turmuş sokmağında en yakın dostum minin. Yaktı yüz bilen karşılay aşağı zor bilem ilin. Hayırlı gün, hürmetli televizor qarашылар. Bugün siz bizning bilan birgalab Ulartaş tüp mektebi buylab sayahat etersiz. Mektep turmushi ham aning işenligi bilan tanışarsız. Şulay itep tapşırığımızı başlayız. Hazırgi zaman avul mektebi ul sosyal, medeni hem bilim bir özegi. Bizning mektep binasında sport kompleksi, balalar bakşası, felçerlik punkti o'rnashgan. Avuldagi barliq medeni şaralar da mektepte o'tkaziladi. Demek mektep turmushi avul turmushi bilan tig'iz baylanishda bora. Bizning Ulartaş tüp mektebinde barlığı 39 o'quvchi bilim ala. Bu o'quvchilarga 21 o'qituvchi bilim hem terbiye biri. Mektebimiz bugungi kunda pedagog kadrlar bilan to'liqincha ta'min etilgan. O'quvchilarga tüplü bilim hem terbiye biri işi dürüst uyushtirilgan hem bütün yoqdan da şartlar tudurulgan. Aytganimcha o'quvchilarimiz soni ko'p tugul, lekin buning o'ng'ayoqlari da bor. Biz har o'quvchi bilan individual yaqin kelib ishlay olamiz. Bir o'quvchi da chetda qolmaydi. O'quvchilarimiz rayon ham respublika ko'lamida o'tkazilgan turli choralarda, konkurslarda, olimpiadalarda sinatmaylar. Saqlanırlıq neticeler bizde şaktı. Tüp yumğaqlıq attestatsiyasi neticeleri boyunca mektebimiz rayonda oldunğular retinde. Men özüm mektepte 16. yılımda işleyim. 3 yıl direktor vazifasını başqaram. O'quvchilar kollektivi, o'quvchilar, etiyenler bilan birden bo'lib ishlaymiz. Bari tek shulay ishlagandagina yuqori natijalarga erishishga mumkin deb sanayman. Agar endi kelajagimizga ko'z solsak, oldagi yillarda o'quvchilarimiz ortib kuzatiladi. Demek mektepning kelajagi bor. Bu endi bizga olg'a zo'r planlar qo'yib, ishlarga tergish beradi. Әйе, туган якны өйрәнү укучыларга патриотик, эстетик тәрбия бирергә ярдәм итә. Бу хезмәт күп тармаклы, катлаулы эш. Безнең мәктәп өлкән буын кешеләре белән һәр вакыт элемтәдә тора. Шунысы куанычлы. Безнең Арташ авылы татар мәгарифенә, мәдәниятенә, сәнгатенә үзеннән зур өлеш керткән күренекле шәхесләргә бай. Татар теле кабинетында әдәби туган як материаллары, китаплар күргәзмәсе, танылган кешеләребезгә багышлап эшләнгән буклетлар, альбом, плакат һәм видео язмалар, һәммәсе дәреснең иң кирәкле минутта кулланырлык материаллар. Арташның уңдырышлы кара туфрагы татар халкына күп шәхесләр бирде. Татар төбәге икәнебезне раслау өчен җәмгыятебезнең иң олы бүләге Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек булган музыка белгече профессор Мәхмүд Нимажанов, рәссам Хадим Җәмитов, күренекле театр артисты Шамил Бариев, язучы Раиф Бариев һәм Тәнзилә Шәрәфиеваларның орта җирлегендә туып үсүен әйтү дә җитәдер. Әдилә, син ничек уйлыйсың? Безнең мәктәбебез беренче карашка башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр? Бәлки шулайдыр, әмма монда күңелгә үтеп керә торган ниндидер җылылык һәм рәхәтлек бар. Бу хисләр мәктәпнең бу сагасын атлап кергәч тә сине урап алалар кебек. Әйе, безнең сыйныф үмәләре якты һәм җылы. Тырышып уку, ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклары да тудырылган. Заманча җиһазландырылган уку кабинетлары, якты зур спорт залы, ыстаханәләр, ашханә, китапханә бар. Бүгенге көндә уку-укыту процессы укытучылар алдына педагогик технологияләрнең принципларына таянып эшләү. Уку-укыту эшендә әлегә кадәр булган технологияләрнең барсында теге яки бу дәрәҗәдә куллану максатларын куя. Мәктәбездә кабинетлар интерактив такталар, мультимедиа проекторлары белән җиһазланган. Дәресләрдә компьютерлар кулланыла. 2022 ел президентыбыз тарафыннан цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Шул уңайдан төрле фән дәресләрендә мөгаллимнәребез әлеге технологияләрне торган саен киңрәк һәм нәтиҗәлерәк кулланалар. Минем өчен укытучы ул балаларны чын күңелдән ярата белүче, эшенә теләк белән килүче, үзе укыткан укучыларының уңышларын күреп сөенә белүче. Без дә үзебезнең укытучыларыбызны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алар шундый яхшы, ярдәмчел, үз эшләренә тугры. Барысы да мактауга лаеклы. Укытучыларыбыз кайчан бик таләпчән булсалар да, без беләбез. Укытучыларыбызның төп бурычы безне чын һәм яхшы кешеләр итеп тәрбияләү. Үрнәк булып туры юл күрсәтеп, начарлыктан безне яклыйсыз, акыллы һәм төпле киңәш биреп, ялгышлардан безне саклыйсыз.
Риза Фәхреддин булай дип әйткән: "Бу чакта алган тәрбияне соңрак бөтен дөнья халкы үзгәртә алмас." Әйе, бик дөрес сүзләр. Безнең мәктәбебездә дә тәрбия эшенә аерым игътибар бирелә. 2022 ел Россиядә халык сәнгате һәм мәдәни мирасын саклау елы дип игълан ителде. Шул уңайдан мәктәбебездә план төзелде һәм план нигезендә төрле чаралар үткәрелә башлады. Мәсәлән, зур чараларның берсе булып, күңелләрдә яз кояшы исеме астында кадерле әниләребез өчен концерт оештырылды. Һәр елны укытучыларыбыз һәм укучыларыбыз төрле иҗади бәйгеләрдә катнашып, үзләренең зур тырышлыкларын күрсәтәләр. Бу бер яктан бик тә кызыклы һәм мавыктыргыч, икенче яктан, әлбәттә, яхшы әзерлекне сорый, вакыт кына җитсен. Әлбәттә, бу хезмәтләрнең нигезендә укытучыларыбызның да өлеше зур. Аларга чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсе килә. Киләчәктә дә укытучылар белән берлектә бер-беребезне аңлап, ярдәмләшеп эшләргә һәм яңадан-яңа уңышларга ирешергә язсын. Тәрбия эшенең төп нәтиҗәсе буларак мәктәптә тәртип һәм хокук бозу фактларының булмавы, балаларның сәламәтлеген саклау, укучыларның төрле өлкәләрдә кызыксынучан активлыгы үсүе, зона һәм район күләмендә үткәрелгән төрле тәрбия, спорт чараларында актив катнашып уңышларга ирешү тора. Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Ул үзенең составына 4 эстабар группасын, 3 варис отрядын берләштерә. Һәр җирдә, һәр эштә укучыларыбыз һәр көнне игелек кыл девизына таянып эш итәләр. Мәктәбебездә 8-9 сыйныф укучыларын берләштергән мәктәп думасы эшләп килә. Балалар хәрәкәте һәм думага кергән укучыларыбыз төрле отрядларда берләшеп эш алып баралар. Яшь юл инспекторлары, юна армия, хокук бозуларны булдырмау, яшь яңгын сөндерүчеләр, тимерчеләр отрядлары. Әлеге отрядларның берничәсенең эшчәнлеге белән сезне дә таныштырып китик әле. Отрядлар үзләренең эшчәнлекләрен уку елы башыннан башлап җибәрәләр. Яшь юл инспекторлар отряды членнары 1-нче сыйныф укучыларын 1 сентябрьдә автобуста үз-үзеңне ничек тотарга, саклык каешларын ничек эләктерергә һәм пандемия вакытында маскаларны кию буенча өйрәтүләр, әңгәмәләр үткәрделәр.
Яшь янгын сөндерүчеләр отряды төрле чаралар үткәргәндә янгын куркынычсызлыгы буенча әңгәмәләр оештыралар, конкурсларда катнашалар, икшермә янгын сөндерү оешмасы хезмәткәрләре белән очрашулар үткәрәләр. Юнармия отрядында барлыгы 10 укучы исәпләнә. Алар мәктәп тормышында актив эш алып баралар. Ожаган хәрби-патриотик айлык чараларын оештыру, ветераннарга ярдәм итү, очрашулар оештыру, бәйрәм белән котлау, обелиск яннарын һәрдаим чистартып, тәртиптә тотуда аларга йөкләнгән. Тимурчылык эше мәктәбебездә күптәннән дәвам итә. Авылыбыз җирлегендәге ветераннар тимурчыларыбыз тарафыннан һәрдаим игътибарда. Аларга бакча, кар көрәү, җыештыру эшләрендә булышалар. Бу уку елында мәктәбебездә эш түгәрәк эшләп килә. Остакулар, өмет драма түгәрәге һәм көрәш түгәрәкләре. Мәсәлән, остакулар түгәрәгенә йөрүче укучыларның үз модасы. Алар төрле целлофан пакетлардан, кассета ленталардан, газеталардан төрле күмәкләр коллекциясе тегәләр. Оста куллар түгәрәгендә шөгыльләнүче укучыларыбыз ел йөрү куркынычсызлыгы буенча район конкурсында үзләренең эшләрен тәкъдим иттеләр. Аларга уңышлар телибез. Әйдәгез, бу мода белән без дә танышып китик. Өстәмә белем бирү түгәрәкләренең эшчәнлеген арттыру, яхшырту максатыннан үз мәктәбеңә булыш акциясе ел саен дәвам итә. Әлеге акция кысаларында СХП Нырту хуҗалыгы ел саен мәктәбебезгә спонсорлык ярдәме күрсәтә. Әлеге ярдәм мәктәбебездә эшләп килүче түгәрәкләргә констовар алырга тотыла. Хуҗалык җитәкчесе Дәүләтҗанов Ильяс Илдусовичка зур рәхмәтебезне җиткереп калабыз. Спорт кеше тормышында аерым урын алып торырга тиеш. Ул сәламәтлек нигезе. Кичкенәдән үк спорт белән дус булган кеше көчле, җитез һәм тәвәккәл була. Җибәр Сәйд Гәрәев җитәкләгән көрәш түгәрәгенә безнең малайлар бик теләп йөриләр. Алар анда кичкенәдән үк көрәш серләренә өйрәнәләр, көчләрен сыйлар. Һәм районда республика күләмендә үткәрелгән көрәш бәйгеләрендә алдынлыкны бирмиләр. Мәсәлән, 4нче сыйныф укучысы Хуҗин Нияз көрәшне үз итә. Аның уңышлары да шактый. Әйдәгез, аның белән якыннанрак танышыйк. Мин Хуҗин Нияз, кече яшьтән үк көрәшне яратып, телевизордан карап, бу спорт төре белән кызыксынуым артты. Беренче сыйныфтан мәктәптә оештырылган көрәш түгәрәгенә язылдым. Һәм безнең Зөлфәт абый көрәшнең төрле алымнарына өйрәтә. Үзегез күрәсез инде, урыннарым да шактый. Алга таба да мин бу спорт төре белән шөгыльләнергә уйлыйм.
Россия күләмендә җилегебездән үзләрен спорт юнәлешендә таныткан, югары уңышларга ия булган, без үрнәк алырлык яшьләребез дә бар. Фигуралы шоу буенча дан казанган Камила Валиеваның да әби-бабайлары безнең җирлек кешеләре. Укучыбыз Фалях Валандыш үзенең шөгылен Саба Тимирхан хоккей командасында башлап җибәрә. Бүгенге көндә ул Россиянең хоккей буенча милли командасы уенчысы, Россиянең спорт мастеры. Без алар белән горурланабыз, үрнәк алабыз. Аларга уңышлар телибез. Шахмат ул зирәкләр уены. Мәктәптә укыганда да, тормышта да шахмат уенының файдасы бик зур. Бу уку елында мәктәбездә шахмат зонасы ачылып, зур тантана булды. Мәктәбездә шахмат уйнау өстәле, шахматлар махсус сәгатьләр белән җиһазландырган. Безне укучыларны сөендергән өчен Марат Ибраһим улы Галиевка зур рәхмәтебезне белдерәбез. Хәзерге вакытта мәктәбездә шахмат уеннарын оештыру, аның белән шөгыльләнү яхшы дәрәҗәдә оештырылган. Укучыларыбыз дәрестән тыш эшчәнлектә шахмат белән яратып шөгыльләнәләр. Район күләмендә оештырылган шахмат ярышларында һәр даим команда белән катнашып, призлы урыннар алалар. Җитәкчеләре Хәбиррахманова Гөлнур Шаһит кызы үзе дә шахмат уеннарында теләп катнаша, призлы урыннар ала. Әле күптән түгел уздырылган шахмат ярышында укытучы тренерлар арасында Гөлнур Шаһитовна 2нче урынны алды. Шулай итеп мәктәбебез җанлы тормыш белән яши. Укучыларыбыз сәләтле дә, иҗади да, белемле дә. Дөрестән дә бу нәкъ шулай. Бүгенге көндә укучыларыбыз район конкурсларында, төрле акцияләрдә катнашалар. Әйе шулай Дилә, син үзең дә бит мәктәбебезнең моңлы сандугасы. Җырларга бик яратасың. Төрле конкурсларда актив катнашасың. Менә күптән түгел үткәрелгән Талант Фест конкурсында 2нче урынга лаек булдың. Телевизор караучы дусларыбызга үзең яраткан җырыңны бүләк итсәң, без бик шат булыр идек.
телевизор караучылар. Улар Таш мәктәбенә багышланган тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезгә саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, шатлыклы көннәр телибез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.